Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, улга таба кайбер темалар турында кыскача. Шолда кар күп яуды, коммуналь һәм юл хезмәткәрләре явымнарга әзерме? Шолның шәһәр чите чиста су белән тәэмин ителәчәк. Тукай районында үзләштерелгән су белән тәэмин итү челтәре эшләп җибәрелде. Аны бик көттеләр. Шолда кар күп яуды, ул бүген дәвам итә. Явым-төшемнәр нәтиҗәләре белән көрәшкә коммуналь һәм юл хезмәткәрләре чыкты. Ләкин автомобильчеләр һәм җәяүлеләр, эшче-кешеләр җитми дип саныйлар. Бу турда алар безнең төшерү төркеменә хәбәр иттеләр. Автомобильчеләрнең иртәсе машиналарны чистартудан башланды. Кар шул кадәр күп яуды ки, кайберәүләр юлларда батып калган. Кемдер исә бөкеләрдә утырып эшкә соңга калды. Ярты сәгать эшкә соңга калырга туры килде шушы юл аркасында. Вот шул. Кар күп яуган. Кичтән бер нәрсә юк иде. Мондый көндә, конечно, чыкмаска кирәк тә инде. Чыкмай да булмый, барысы җирләр күп. Әкренле йөргә туры килә инде. Водительләр әле бу кар явуга әзер түгел иде. Главный юлларны чистарта башладылар, но все равно йөрүгә авыр. Местный юлларга гел кирмәле түгел. Әзрәк кенә туктап калсаң, бөтенләй дөресен генә әйткәндә батып каласың. Машина йөртүчеләргә генә түгел, җәяүлеләргә дә авыр булды. Аларга кар киртәләрен җиңәргә туры килде. Әле җитешәлмәйләрдер, наверное, чистартырга да. Авыр инде машиналарга авыр, кешеләргә авыр, олы кешеләргә җиргә авыр. Җыештырмыйлар, ел сайын шушылай интегәбез. Җәй көне әле ярый җәеп куйдылар, анда әле тишеге, аяклар төшеп китмәле. Хәзер инде менә кар, кышка боз, ел сайын шулай интегәбез. Менә хәзер безгә дә авыр. Яшьләрдә еще ничего, но безгә авыр, карт кешегә. Җыгылсак тора алмабыз. Бөтен шәһәрдә 120 берәмлек техника эшли. Башта юлчылар үзәк проспектларны чистарталар, ә аннары башкаларына да күчәчәкләр. Карны төнлә чыгару планлаштырыла. Шул ук вакытта дәүләт автоинспекторлары машина йөртүчеләрне юлларда уяу булырга кисәтә. При приближении к пешеходным переходам будьте особенно бдительными и помните, что на дороге могут появиться люди, а тормозной путь на скоростной дороге увеличивается в несколько раз. Внимательно следите за прогнозом погоды и без крайней необходимости не выезжайте за пределы населенных пунктов. Кроме того, и сами пешеходы должны предпринимать меры предосторожности, начинать переход дороги только убедившись, что водители их видят и пропускают. Шул ук вакытта синоптиклар фаразлавынча карның атна дәвамында явуы көтелә. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Күп кар яуган проблема белән хәвәскәрләр һәм җәяүлеләр генә очрашмадылар. Шәһәр тукталышларында берничә дистә чоллылы үз маршрутларын көтеп җыелды. Җәмәгать транспорты пассажирлары озак вакыт китә алмаган. Шуңа күрә аларга эшкә соңга калырга туры килә. Юлдагы проблемалар турында тулырак алдагы материалда. Һәр тукталышта шау-шу, пассажирлар тулы автобусларга керергә тырыша. Киләсесен көтәргә вакыт юк, хәрәкәт интервалы артты. Вот сейчас будем стоять и ждать 43-го, сколько подойдет. Вот. Я даже не знаю, бывает подходит, а ты же его не ждешь, какой подойдет, такой и садишься. Шаулы халкы җәмәгать транспорты проблемасы белән көн сайын очрашса да, әмма начар һава торышы аркасында китү мөмкин түгел иде дип зарлана пассажирлар. Сейчас сегодня природные условия такие, наверное, скорее всего. Дорога плохая. Шәһәр администрациясе җәмәгать транспортын озак көтү сәбәбе турында җавап бирде. Интервал движения на автобусных маршрутах общественного транспорта в связи с погодными условиями и дорожной ситуацией может увеличиваться. Очистка остановок ведется сотрудниками МУПАД. Һава торышына карамастан җәмәгать транспорты маршрутлары шәһәр буйлап йөрүен дәвам итә. Айзилә Шаймөхәммәтова, Яна Вальдева, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолының шәһәр чите чиста су белән тәэмин ителәчәк. Тукай районында үзләштерелгән су белән тәэмин итү челтәре эшләтеп җибәрелде. Эшләр чиста су программасы буенча тора һәм шәһәр мохите милли проекты буенча башкарылган. Проект берничә этапка бүленгән. Эш барышы белән Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина һәм безнең төшерү төркеме танышты. 2016 года мы слышали эти вопросы. Вот 3 года начали, это очень важно. Кеше Шилнә халкы бу вакыйганы озак еллар көткән. Элексун артезиан скважинасыннан алганнар. Ул начар сыйфатлы була. Кеше Шилнәдә яшәүчеләрне эчә торган су белән тәэмин итәр өчен турбаларны 26 километрга сузарга туры килгән. Все благодарны. Вода прекрасного качества. То, что у нас поступало от скважины, это, конечно, даже не сравнить. Поэтому это очень большое благо, то, что было сделано. Вот.
население довольно и водой пользуемся. Хәзерге вакытта кеше Шилнәдә 4000-нән артык кеше яши. Суның сыйфаты начар булудан тыш басында җитмәгән була. Күп кенә кешеләр теләсә кайсы вакытта сусыз кала алганнар. Монда насос станциясе төзү бик кирәк булган. Сарманская трасса, это Суровка, Новотроицк. Там вот сейчас действительно ведутся работы. Ближе к середине декабря мы тоже там хотим подключиться уже к этой воде. А сторона, вот есть со стороны Нижнекамск смотреть, Беклянь, та сторона, там уже идет вода в ПТЖ. Проект Торак һәм шәһәр мохиты Илкүләм проектының чиста су программасы буенча федераль һәм республика бюджетларынан финанслау белән 2 этапта тормышка ашырыла. Проект ярдәмендә барлык торак йортлар, мәктәпләр, мәдәният йорты һәм ФАП чиста су белән тәэмин ителгән. Төзелеш белән Чаллы су каналы белән берлектә инженерлык шелтәрләрнең баш идарәсе шөгыльләнә. Воспользоваться, чтобы обратиться побольше руководству Республики Татарстан, чтобы мы могли больше охватить все деревни Тукайского района. Я говорю, для этого у нас позволяет, чтобы по программе «Чистая вода», чтобы нам охватить больше деревень и населенных пунктов, которые здесь есть. Федеральная программа, нужно готовить. Самое главное сейчас пройти все согласования, это федеральные согласования, связанные с природоохраной, с Минэкологией. Поэтому документы будут готовы. Сейчас надо закончить согласование, экспертизу, а далее уже выбивать финансирование, потому что только в таком порядке можно работать. Якын арада турбалар ким дигәндә иштирак пунктка салыначак. Ул чакта тагын 14 меңнән артык кеше чиста су белән тәэмин ителәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Меңләгән товар һәм барысы да бер урында Чаллыда һәркемнең яраткан һәм күптән көтелгән халык ярминкәсе ачыла. Иң тәмле һәм оригиналь әйберләрне 22-ннән 26 ноябрь көннәрендә 32-нче комплекс янындагы Мегастрой гипермаркеты каршындагы павильонда сатып алырга өлгерегез. Халык ярминкәсе яңалыклары Әстерханнан экологик чиста табигый сырлы майлар, Ираннан имбир конфетлары һәм тәмләткечләр, Дубайдан косметика һәм парфюмерия, Чаллыга Камчаткадан затлы балык һәм кызыл улдык сортлары китерелде. Белоруссиядән деликатеслар тиздән кыш, димәк җылынырга да вакыт. Сезгә бу эштә фин пуховиклары, Монголиядән җылы әйберләр, Ират күлмәкләре һәм халык стилендәге киемнәр ярдәм итәчәк. Бу әле барысы да түгел, товарлар шул кадәр күп ки, килү һәм барысын да үз күзләрең белән күрү яхшырак. Сатып алмыйча беркем дә китә алмый. Искиткеч тәмле, бик файдалы һәм туклыклы Чаллыга Камчатка балыкларын алып килделәр. Чавыча, ак балык, Нерка, Сөләйман балыгы, шулай кызыл улдык. Үзеңне дә, башкаларны да сыйларга була. 22-ннән 26 ноябрь көннәрендә генә Мегастрой гипермаркеты янындагы майданчык 32-нче комплекс янәшәсендә. Яңа тотылган балык һәм турдан-туры Камчаткадан ул Чаллыда зур ихтыяҗ белән файдалана. Продукция самолет белән китерелә, шуңа күрә тудырылмый. Шуның аркасында барлык файдалы үзлекләре һәм тәм сыйфатлары саклана. Сатып алучылар кызыл балыкларның патшабикәсе Чавычаны да аеруча яратып ала. Ул туклыклы, майлы, авызда эреп тора. Диңгез деликатеслары арасында форель, ак балык, палтус, Сөләйман һәм башка бик күп затлы балык төрләре бар. Ул аминокислоталарга, макро һәм микроэлементларга, магний һәм кальцийга бай. Һәр өстәлнең бизәге кызыл улдык та булачак. Ире бөртекле, яңа әзерләнгән, тәмле һәм файдалы. Камчатка балыкларын 22-ннән 26 ноябрь көннәрендә генә сатып алырга мөмкин. 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы майданчык. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызны да телевидение көне белән тәбрик итәм. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Весь ноябрь скидка до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А.